Күрсәгез иде сез бер генә безнең сандугач урманнарын. Ишетсәгез иде сандугач сайрауларын. Бик хозур, рәт-рәт тора, гаскәр кеби, чыршы, нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Менә шундый җанга ягымлы сүзләрне мөгаен Тукай нәкъ безнең урманга карап язгандыр. Бер караганда урман иске, борынгы. Ләкин яңа ел урманда туа. Алдакчы дисәгез диярсез, ләкин безнең урманда әле шүрәлеләр дә бар. Валлаһи, үземнең дә күргәнем булды. Ләкин соңгы елларда нигәдер юк булдылар. Аның каравы пошилар күп безнең урманда. Һәр берсе үз балам сыман. Эх, теләсә ни әйтегез, шәп безнең сандугач урманнары. Алып барам әле мин сезне урманнарга насыйп итсә. Ишетәсезме? Егет яшь чыршыны кистем ди. И балалар. Балалар, я аларның ни гаебе бар? Җан ияләре бит алар. Кисеп алган яшь чыршы да җан иясе. Табигать бит куянны да, корганы да, наратны да яшәргә дип тудырган. Яңа туган бала халәтендә калганга алар гаеплемени? Әйтергә телләре, үзләрен акларга көчләре юкка алар гаеплемени? Юк. Юк, кадерен белмибез җан ияләренең. Әнә, яшь чыршыны кисеп алганнар да, кирәге калмагач, елка ясап, чыгарып ыргытканнар. Димәк, сез кешене дә үзегезгә кирәге калмагач, чыгарып ыргыта аласыз.